Harı bepkeler sıktı. İney kile. Harı bepkeler kovup uramdan. Nider gaziz iken balan üsün. Nider gaziz iken tuğan balangdan. İney kile. Eli yanığına. Olatqayını olun xidmetke. Hau bul balam. İsen eylenip qayt. Bir xat yaz. Min gir hine uylap yürürmün. Xat kilmehe gaziz balaqayım. Ni hal itip homin tudirmin. Eytti üzülüp. Yılamanı bügülüp. Bala karışından toxtaldı. Көз яшьтәрен эскә йотты ла ул. Нидер әйтер әйтмәс тукталды. Ярай, инәй. Ярай, хат халмайса, нисек тормак кирәк һалдатка? Бер-ике көн әгәр хат алмаһаң, уйла, тимәк почта һуңлаткан. Яки тиген улым мәшәкате артып киткән тиген мугайын. Кайтырмын мин. Йөрмә моңайып. Hau bul balam. İsen eylenip qayt. Bir xat yaz. Min gir hine uylap yürürmün. Xat kilmehe gaziz balaqayım. Ni hal itip homin tudirmin. Biləm, inəy. Min bulğanda gına һин кайгыһыз хезмәт куптардың. Тик шуныһы, инәй. Кайгыһызмы әллә һинең башка улы юктардың? Hau bul balam. İsen eylenip qayt. Bir xat yaz. Min gir hine uylap yürürmün. Xat kilmehe gaziz balaqayım. Ni hal itip homin tudirmin. Һин кайгырма, инәй. Һин түзем бу, инәй. Һин шат йөрү. Моңайма. Мин бүген һалдат. Илем хакка куя. Ил кайгыһы иңгә һалынды. Алда шәфәк түгел. Кызыл шәфәк түгел. Ул мин, инәй. Ул мин. Кабындым. Әйе. Газиз улы менән һөйләштеләр иң саф теләктән. Теләктәре бөйөк. Илдең именлеген хаклап тору. Кайнар йөрәктән. Ләкин бер gün көтмәгәндә бер кем хәбәр алды. Авыр, яралы. Сиктә торган сакта туган ерен хаклап, гомерен